Аны. Эчтә аш бүреләр улавы файдалы менә монда. Вау, Алсу нинди модный эшләп ала. Бу йомыркадан шундый ис килергә тиешме ул? Фу, тавыктан сора. Ну, тавыктан сорыйм бит инде. Ух ты, яңа бутик ачылган. Кара, нинди сумка? Инде ул сумкаларыңны бер-берсенә бәйләп, Агыйдел аша күпер сарырлык булды инде. Күченгәндә барысын тумырып бетердем. Иске фатирга, яңа фатирга иске әйбер кертмибез дидем бит. Сәрия, кая минем теге спортивный штаным? Бөтен нәрсәне ташлап бетердем. Син нәрсә? Минем җан кебек күргән. Күрсәң күрерсең, искелек калдыгы булып озак яшәдек, җитәр. Ә теге 10 елны Adidas кибетеннән акция белән алган кроссовкамны Ташладым. ничек ташладым? Үз кулларым белән теге кара чумаданга тутырган идем бит. Чумаданы белән ташладым. Хәзер бөтен кеше бөтен әйберне интернет аша гына китертә. Без дә яңача яши башлыйбыз. Мин үземчә яшим. Кеше кыйлана дип маймылланасым юк. Гомер буе үз кирең кире булды. Туйдым. Яңа тормыш башлыйбыз. Мин дә кеше хатыннары төсле, матурланып, салоннарга йөреп, өйгә китергән әзер ризыкны гына ашарга телим. Ә мин үз хатыным пешергән нормальный ризык ашыйсым килә. Менә бу кипкән тараканны түгел. Син үзең таракан, кипкән банан бит ул. Бөтен кеше Мин бөтен кеше түгел. Мин ул мин. Менә күрәсеңме? Мин. Нәрсә эшлисең инде тагы? Инстаграмга куям, меңләгән лайк җыячак. Куярмын мин сине. Кеше анда куя дип хәзер өйдә шырт иткәнне шунда гына чыгарып селкисе калды. Бөтен кеше Мин бөтен кеше түгел. Үзем өчен, үземчә яшим. Моңарчы ничек яшәгәнмен, вот шулай яшәячәкмен. Шылдымы? Уф, шартладым әллә? Нәрсә? Ну, син әйтмәем инде, менә бу нәмәрсәңне әйтәм. Ишетмәгәй калмагае дип тавышын ныграк ачкан иде. Мал иясенә ошай инде ул. Нинди мал сөйлисең син? Телефоныңны әйтәм, үзең кебек кычкыра бит. Мин бик ишетәсең инде. Ашаудан башка белмәгән әйбер кеше кеше шикелле. Ертык тишектән көлә. Үртәп басып торма. Әйдә, киен. Киенергә мин бер кая да җыенмыйм. Минем тамагым ач. Син нәрсә, юри кыланасыңмы ул? Бәрәңгеле камыр ризыгы. 1, 2, ага, 8 хәреф. Ә, кыстыбый. Карчык тавышынма. Дегустация. Кая килгән дегустатор? Тор дим, Фәрит. Ярты сәгатьтән килеп җитәләр. Өс башыңны кара, кыр ул сакалларыңны. Не, минем сакалым кемгә мешать итә? Соң безнең турыда тапшыру төшерергә киләләр дидем бит кичә. Ни шуларга сабышып ятасың? Тапшыру, тапшыру. Башымны катыру. Үзем менә ничек өлгерергә тиеште, менә шушы әйбергә алданып. Тор әле, Фәрит, тор. Тор. Бей, кичә әйттем бит инде мин сиңа, мин бернинди тапшыруга да төшмим. Теләмим дә, сөйли дә белмим. Кем әйтә моны? Эштән соңга калып кайтканда ничекләр генә сайрыйсың? Ну, туктатып та булмый үзеңне. Ну, ансы горючий җиткәндә бит аның. Бирермен мин сиңа горючийны. Ишетсен колагың. Камера алдында теләсә нәрсә сөйләп утырасы булма. Кичә әйткәннәремне онытма, исеңнән чыгарма. Менә үзең чакыргансың, үзең тәте иттереп, матур иттереп сөйләп тә бирерсең. Мин дә чакырмадым аны. Менә бер көнне аны телевизорда пар күгәрченнәр тапшыруын күрсәткәндә, юри генә Ләйләгә әйткән идем, менә без ичмасам пар күгәрченнәр кебек яшибез дип. Ул Кәримәгә әйткән, Кәримә Айгизәгә әйткән, Айгизә Алсуга әйткән. Ә Алсуның танышы шул тапшыруны алып бара. Менә ул аңа әйткән. Нигә дөрес бит? Әле беребез тәрәзәдән чыгып оча, әле икенчебез. Көлке! Менә хәзер шундый кешеләр кирәк, парлар кирәк дип безгә хәзер төшерергә киләләр дә инде. Төшерергә дигәннән. Стоп! Төшерермен мин сиңа. Минем әйткәннәрне онытма. Вай, килеп тә җиттеләр. Әйттем бит мин сиңарга. Мин бу авылныкы түгел. Менә бит, киен димен. Нәрсәләр бу? Мин болай да матур. Бер атна ураза тоттырам мин сине. Нәрсәләр соң бу? Иң модный бутиктан китердем, махсус синең өчен генә. Нинди попугай күлмәге бу? Зинахарлар үтенеп сорыйм. Пожалуйста, ки инде. Ай Алла. Кимим дисән дә кидертә бит инде ул. Хатын-кыз буламыни син монда? Сүзен сөйли торгач, Аш, кертеп утыр, сөйләштерә тор, таныша тор. Мин хәзер яңа күлмәгемне генә киеп чыгам. Аш дим! Вау, настоящий полковник. Әйдәгез. Әй, рәхим итегез, түрдән узыгыз. Исәнмесез, исәнмесез? Исәнмесез, хатыныгыз өйдә юкмы әллә? Ул ни, хәзер бераздан нитә. Ярар, ашыкмаса да була, ашыкмасын. Ә без иркенләп камераны көйли торайык. Шулай бит? Шу, шулай. Сез Рәшитме әле? Әйе, Рәшит. Әй, юк, гафу, Рәшит түгел. Фәрит. Әйе, әйе, Фәрит, Фәрит. Изабелла була. Изабелла? Шәп. Яшьрәк чакта мин шундый винодан башлаган идем дә инде. Тәмле иде чукынчык. Кыра күптән авыз иткән юк икән. О, әгәр теләсәгез. Сез мине инде ниндидер бер беткән алкаш бәндә дип уйлый күрмәгез. Мин просто әйе, любитель инде кайчагында выпить. Әз генә. Ә, сез бик шаян ир-егетсез. Яратам шундыйларны. Эшегезне әйтәм, ни, күңелле эш. Әйтәсе юк. Ә үзегез дә ни, кияүдәме? Нәрсәгә миңа кияү? Үземә үзем хуҗа. Берсенең дә кирәге юк. Фатирым бар. Машинаны үзем йөртәм. Артка чигәргә дә өйрәндем. Хәзер парковкага да үзем куям, кстати. О, искиткеч, сез дә водитель. Әллә төшерә башлыйсыз? Хәзер. Так, булды. Төймәләрегез. Галстук. А кая галстук? Галстук? Ә, Сәрия, минем теге зәңгәр галстукны гына табып бир, пожалуйста, бәгърем. Хәзер бирермен зәңгәр галстугыңны, җанашым. Сез Сәрия ханыммы? Изабелла. Иза дип кенә дәшсәгез дә. Һе, бик шатмын сезне үз өемдә күрүемә. Шатлыгымнан хәтта биисем килеп китте прәме. Ышанам. Бик күпләр безнең тапшыруга эләгергә тели. Но, увы, без теләсә кемне үрнәкле гаилә иттереп камерага тапшыруга төшерә алмыйбыз. Үрнәкле гаилә дип, башкалардан артык җиребез дә, ким җиребез дә юк инде безнең. Алсу сезнең турыда искиткеч сөйләде. Тапшыру да искиткеч булырга тиеш. Искиткеч диген. Нәрсә дисез? Игътибар итмәгез сез аңарга, аның шулай үз алдына сөйләнә торган гадәте бар. Сез бик матур пар күренәсез, Сәрия ханым. Рәхмәт инде, конечно. Нәрсә турында сөйләргә тиеш булабыз соң без? Ә, мин сөйли белмим, мин ни, хатын сөйләргәннәргә генә кушылам. Сез бер дә борчылмагыз. Мин биргән сорауларга ихлас җавап бирсәгез, шул җитә. Сәрия ханым, менә сез мондарак утырыгыз, монда утырыгыз. Бу якка борылыбрак. Ә сез, Фәрит әфәнде, монда утырыгыз. Шушындарак. Әйе, менә болайрак борылып, менә болайрак, менә болай. Менә шушылайрак утырыгыз, менә шулай. Фәрит, терәлдә утырыйк шул диванга, син генә килмә. Башладык. Хөрмәтле тамашачылар, Пар күгәрченнәр тапшыруының бүгенге кунаклары Фәрит әфәнде белән Сәрия ханым. 20 ел буе күпләргә үрнәк, матур гаилә булып яшәүнең сере нәрсәдә? Бергәләп шул сорауга җавап табырга тырышыйк. Фәрит әфәнде, әйтегез әле, сезнең Сәриягә тәкъдим ясаган көнегез хәтердәме? Тәкъдим дип инде кич клубтан кайтканда салган баштан әйтеп тырышканмын инде мин. Миңа кияүгә чыгасыңмы дип. Шуннан? Шуннан икенче көнне иртән торсам, безнең өйдә коймак пешерә йөри бу. Күз маңгайга менде. Кем хәтерли инде аны? Ияреп кайткан инде шунда. Кияүгә чыгасыңмы миңа дигән сүзгә. Шатланып, чыгам, чыгам дип сөенә-сөенә. Сәрия ханым, Карагыз әле. сезнең Сез монда төс күрсәткәннәрен бөтенесен дә телевизордан күрсәтмисездер бит? Дус бар, дошман бар дигәндәй. Борчылмагыз. Артык җирен кисеп ыргытабыз аны. Шулай дисәгез генә, аның тузга язмаган әйбер сөйли торган гадәте бар инде. Димәк, Фәрит әфәнде бөтенләй башкача тәкъдим ясады инде. Хо, хо, ул искиткеч романтик кич иде. Фәрит мине ресторанга чакырды. Сәрия арттырма инде, 30 йортлы авылдан инде ресторан булсын. Монысын кисәрсез. Ресторанга барып керсәм, Фәрит бер кочак кып-кызыл роза тотып басып тора. Нинди роза? Клуб алдында үскән чыршының ботакларын сындырып алган идем мин. Нинди романтика. Кесәсеннән кып-кызылына карт чыгарды да бриллиант кашлы йөзек сузды. Кинодагыдан да ким булмаган. Нинди йөзек? Кесәдә сукыр бер тиен акча юк чак. Алдыма тезләнде дә, син минем гомерлек ярым булырга әзерме, диде. Минем күңелем тулды, елап җибәрдем. Тезләнгән ди, абынып егылдым бит. Үзең сурәт торгыздың. Гафу итегез, мин кайсыгыз сөйләгәнне тапшыруга чыгарырга тиеш? Мин икән. Һә, кеше алдында көлкегә генә каласы бар иде. Ну, Сәрия әйттем бит кичә генә, үзең генә сөйлә дидем. Зинһар талашмагыз. 20 ел яшәп, безнең бер кайчан да сүзгә килешкәнебез, талашканыбыз булмады. Шөкердәшеп кенә яшибез. Шукырдашып диген. Сәрия ханым, әйтегез әле, сезнең ирегез күрер күзгә бик күркәм, карап тормалы, бик модный ир егет. Башка хатын-кызлар карар диеп, гомумән, көнләшкәнегез бар, булдымы? Монамы? Тишек носкиына карасалар гына инде аны. Минем Фәрит гомер бакый игътибарлы, үз-үзен карап йөргән пөхтә ир кеше ул. Аны беркайчан да өйдә тизе чыккан трикодан, тишек носкидан беркайчан да күрмәссең. Ул бик игътибарлы, кеше хатыннары кебек, әй, кеше ирләре кебек, ул ашарга сорап тинтерәтмәй. Әле ресторанга алып бара, әле театрга алып бара, әле кинога алып бара. Ә сез, Фәрит әфәнде, бәхетегезгә Сәрия кебек уңган, булган хатын эләккәненә сөенеп туя алмыйсыздыр, шулай бит? Бу урында елмаеп куегыз инде. Аякларыгызны бер-берсенә бәргәләмәгез әле, камерага чит тавышлар керә. Яра, яра. Фәрит, нимә ул малайның ботинкасын кидең? Сал, зурайтып үтерәсең бит. Яра, яра. Фәрит, сез гел яра, яра дип кенә утырмагыз инде. Ә, аңладым, яра, яра. Фәрит ул хатын-кызны бәхетле итәр өчен генә туган чын ир-егет. Сәрия, чын әйтәсеңме? Фәрит, мондый сүзләрне үзеңә беркайчан да әйткәнем булмады. Синдәй төпле фикерле, хатыным, улым дип җан атучы, акча тутырып, кесә тутырып акча алып кайтучы ирләрне көндез шәм кабызып эзләсәң дә табырлык түгел. Акчасы учка тулуын тулмай да. Ну, ярай инде, булганына шөкер итәбез. Рәхмәт инде, җаныем, менә шушындый сүзләрең өчен зур итеп рәхмәт. Фәрит, алай-болай тол калган, үзегезгә ошаган берәр туганыгыз юкмы сезнең? Ә, бар иде. Үлде өченче ел. Әтинең, абыйсының, кодасының, малаеның, тещасының энесе иде. Мине таш шуңа ошаталар иде. Фәрит әфәнде, ә менә Сәрия ханым гап-гади хатын-кыз буларак өйдә ниндирәк? Гади дип, аның теге катлаулысын күргән булмагач, нәрсә дип әйтәем инде? Минем ниндилегем турында кичә бик озак кына сөйләшкән идек, шулаймы, җанашым? Минем Сәрия, минем Сәрия, минем хатынымны өйдә бер кашан да иске халаттан, башына бигүди ураган хәлдә һич кенә дә күрмәссең. Ул мине эштән кайтуыма матур иттереп елмаеп, тәмле ризыклар пешереп каршы ала. Кеше хатыннары кебек дөмегеп Инстаграмда, Контактта, WhatsAppта утырмый. Юк, бер генә бер кайчан да. Аның телефон кырда якында барганы юк. Булды бу. Бей, бетте дәмени. Әле берни дә сөйли алмадык бит. Бер дә борчылмагыз, калганын үзем сөйләп язып бетерәм аны. Улыгыз бар икәнен беләм. Студент. Башкалада укый, шулай бит? Хи, мин тагы. Чәйләр эчеп тормыйм. Һә, чәй дигәнне. Хәзер куябыз аны, ай мамый. Сәрия, өчпочмак. Ашыгасы шул. Югыйсә өчпочмак. Өчпочмак? Камыр басып тиз генә өчпочмак пешереп алсаммы дигән идем. Камыр басып. Ярар, икенче юлы. Тапшыру чыккач. Ә, тапшыру чыккач инде ул өчпочмаклык кына түгел, бу бишпочмаклык булды инде хәзер. Һи, тапшыру чыккачтын өчпочмак кынамы? Бәлеш инде, бәлеш. Сез миңа шундый ошадыгыз. Икегез дә. Соңгы күрешү булмас дип уйлыйм. Мин сезгә визиткамны калдырам. Сорауларыгыз булса, шалтыратырсыз. Сау булыгыз, сау булыгыз. Сау булыгыз. Әй, имеш. Уйнамакчы булган идеңмени? Шул ки. Не бер дә пешкән кыздырган ис юк бит. Шул кинең ни икәнен белмисеңмени, бичара? Шул киле, шул көе чәй эч дигәнне аңлата. Соң кичтән үзең бит өчпочмак пешерәм дә өчпочмак пешерәм дип кыткылдадың. Шул да саный. Менә монда кереп китсәң, ничек чыкмак кирәк? Тагын шуңа тотынды. Иштә ач бүреләр улый менә монда. Ашарга бармы? Кайчан пешерим? Ярты көн менә WhatsApp-тан сәламәтлеккә файдалы рецептлар укып утырам, өйрәнәм. Көн саен шул. Син укый дип монда минем тамак туямы? Телевизорга дигәч, ай-һай, матур сайрыйсың үзең. Ә син бәрәңге боламыгы кебек мәлҗерәп утырасың. Шул кызыл авыздан күзен дә алмый ичмасам. Анысы да бәбәген акайтып текәлеп утырып басып тора. Ә, син дә сиздеңме? Абзаңны урлап алып китәргә дә күп сорасың, күп сорамаслар. Болай кадеремне белмәенчә тинтерәтсәң. Ирләр дефицит хәзер. Синеме? Хәштрүш, сөйләгән була. Кемгә кирәгең бар синең? Малаеңны өйләндерергә вакыт җиткәндә. Беләсең килсә, мин әле бөтен кешегә дә кирәк. Минем дуслар мин дип өзелеп торалар. Мировой минем дуслар. Инде хәзер кайчаннардан бирле кунакка кил дә, кунакка кил дип мине чакыралар. Ә хатын-кызлар да бер ым каксаммы, хәзер муенга асылынырга гына торалар. Ох, үтерә. Шулаймы? Кемгә кирәгең бар дисеңме? Димәк, сиңа да кирәгем юк. Рәхмәт, хатын, чын йөзеңне ачканың өчен. Рәхмәт. Хатыннар имеш, дуслар имеш, каян килгән кирәкле кишер яфрагы син? Шулай шул. Сиңа да хәзер әнә шул телефоның гына кирәк. Көннәр буе кемнең нәрсә ашаганын, кемнең кая барганын карап тик утырасың. Диваныңа ябышкәндәй. Үзеңне бел. Алдыңда противогаз киеп йөрсәң дә күрмисең бит син мине. Сканвордыңа берегеп утырасың. Ә ул вакытта минем тамак ачканым онытылып тора. Нинди бетмәгән ашау булды бу, ә? Әле пельмень кирәк, әле киселгән токмачлы аш кирәк, әле кыстыбый кирәк. Отпускыда бер кая бармыйча өйдә рәхәтләнеп ял итим дисәм, Синең сүзне тыңлап, мин дә отпуск алган булдым бит, дивана. Имеш, икәү бергә ял итәбез. Таш кискән кеше диярсең. Ярамаган инде шул ялың. Йөри шунда заводыңда бөкрәеп. Каян котырттың? Ичмасам, гәзитеңә берегеп утырырга вакытың калмас иде. Колагың ишетәме синең, юдыңмы син аны? Мин әйтәм, сканворд чишкәндә ашыйсы килү онытылып тора димен. Ашыйсы килү генәме? Минем туган көнне дә оныттың бит син. Нишләп онытыйм ди? Кып-кызыл йөз роза, ап-ак озын тун. Шул тун төсендә машина. Бүләк итмәдеңмени? Иттең WhatsApp'та. Син дә WhatsApp'тан миңа капкачы чәчкәле бәлеш җибәрдең. Чистый надоел шул ашавым белән. Надоелмы? Надоелмы? Менә хәзер. Менә бер үзең яшәрсең хәзер. Мине эзләмә. Мә. Нәрсә бу? Носкиеңне алыштыр, хатыныңның кулы юк, тегеп бирмәгән диярләр. Вот алыштырмыйм. Сиңа үч итеп алыштырмыйм. Белсеннәр, күрсеннәр. Минем хатынның WhatsApp'та утырасы бар. Аңа ямарга, тегәргә вакыты юк. Мә, монысының да кирәге чыгар. башлагач, белерсең кадеремне. Так что Хуш! Мине эзләмә. Яшәгән кадәресен матур яшәдек. Инде минем моннан соң да матуррак яшисем килә. Хуш, хуш. Бетең басылгач кайтырсың әле. Кайтканда сөт алырга онытма. Кич ужинга шуны эчеп ятырсың. Алабуганыкы булсын, өчтә икеле, шешәдә булсын. Пакетлысы кирәкми. Онытма. Берәүгә дә кирәкми дисең инде. Ну что ж. Хуш, хуш, пока-пока.